27 гыйнвар көнне район хакимиятенең утырышлар залында районның авыл советы авыл биләмәләре башлыклары өчен дәүләт сатып алулары белән идарә итү буенча укулар оештырылды. Укуларны дәүләт идарәсе һәм контракт системасы институты вәкиле Асылъяр Гобайдуллина алып барды. Әлеге укулар 44 номерлы дәүләт һәм муниципаль ихтыяҗлар өчен товарлар, эшләр сатып алу һәм хезмәт күрсәтү өлкәсендә контракт системасы турындагы федераль закон кысаларындагы таләпләрнең үтәлешен тәэмин итүне, муниципаль заказларның үтә күренмәллеге, бюджет акчаларының нәтиҗәлелеге, коррупцион рисклар булдырмауны максат итеп куя. Наш семинар посвящен 44-му федеральному закону. В 2021 году произошли достаточно серьезные изменения в части применения национального режима, в части квотирования, электронной приемки и закупок малых объемов. Укулардан соң биләмә башлыклары имтихан тапшырып, кулларына таныклыклар алачак. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.